Xeyirli günler. Sizni tatar tili dersinde selamlauga şadmın. Alдағы dersimizde сөйләшкәннәрне devam etәбез һәm birinci etaptагы әзерлеккә игътибар бирәбез. İmtihan birimlәренең икенчесе cümle кисәкләрен билгеләү. Иң еш очрый торган биремнәрнең тагын берсе тәмамлыклар. Әйдәгез, тәмамлыкларны искә төшереп китик. Cümlede fiil белән белдерелгән кисәкне ачыклап, эшнең үтәлүенә бәйле затны, предметны белдерә торган ияршин кисәк тәмамлык дип атала. Гади генә әйтеп әйткәндә, эшнең үтәлүе өчен кирәкле кеше яки әйбер ул. Мәсәлән, мин дустым белән уйныйм. Дустым булмаса, аның белән уйнап булмый, әйеме? Кыйма аша сикереп чыкты. Кыйма булмаса, аның аша сикерү мөмкин түгел. Тәмамлык туры һәм кыек була. Туры тәмамлык төшем килешендә яки төшем килешенә куела ала. Мин кино карыйм. Мин киноны карыйм. Мин алма ашыйм. Мин алманы ашыйм. Дустым балык тота. Дустым балыкны тота. Төшем килеше әйбернең конкрет булуын теләсә кайсы түгел. Күрсәтә. Мин кино карыйм. Теләсә нинди конкрет фильм түгел. Ә инде мин киноны карыйм дигәндә, күз алдында ниндидер бер фильмны укытучы карарга кушканны дустым тәкъдим иткәнне тотабыз. Алма һәм балык белән дә шул ук хәл. Калган килешләр кыек килеш дип атала. Сез аларны менә бу слайдта күрә аласыз. İmtihan birimində гадәттә сорау шулай яңгырый. Cümlədə туры тәмамлык яки тәмамлык дөрес күрсәтелгән очракны билгеләгез. Димәк, безгә беренчедән тәмамлыкны таный белергә, икенчедән туры һәм кыек тәмамлыкларны аера белергә кирәк. Бүгенге дәресебездә без аларны танырга һәм аерырга өйрәндек. Эшләрегездә уңышлар телим. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Сау булыгыз.